Жырлы жан сайрауыннан тәм таба. Ул гөлләр үстерә. Яран гөлнең анда 15-тән артык түрі бар. 15 яшендә очраклы рәвештә башкорт драма театрына баянчы булып урнаша. Гаҗәп хәл. 50 яшендә үзенең машина йөртү хыялы ниһаять тормышка ашыра. Машина йөртү хукукы ала 4 җыр хисабына. Бүген ул үзенең мәхәббәтен табарга өмет тотып яши. Һәм күңелендә һәр вакытта да мәхәббәткә урын калдыра белгән иҗатчыл ханым бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачар микән? Менә хәзер беләбез. Әйдәгез, рәхим идик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта Башкортстаннан килгән кунагыбыз, танылган автор башкаручы Лилия ханым Вахитова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Исәнмесез, рәхмәт чакыруыгызга. Сезнең биографиягызда шундый бер факт бик гаҗәп. Кичкенә вакытыгызда Сезне баян мәктәбенә биргәч, һәр көйне дә колагыгызга тыңлап уйнап китә ала торган булгансыз. Һәм сезнең укытучыгыз да әйтә торган булган. Дөрес, әйе. Син минем кебек укытып кына калмассың, син бик зур баянчы булырсың, чөнки колагка һәр көйне дә тыңлап уйнап китә алу ул бик сирәк баянчыга бирелгән сәләт дигән. Бу өметләр чынлап та бүгенге көндә акланды дип саныйсызмы, Лилия ханым? Әлбәттә акланды. Ул әйтте, син кайда да эшли аласың. Ә менә мин укытучы гына була алам диде. Чөнки ул нота буйлап кына уйный ала иде. Мин тыңлап, нинди көй булса да баянын алып уйный аладыр. Шуңа күрә бик авырмысың ул? Ничек шулай итеп уйнап китәргә соң? Төрле көйне дип бит әле. Әллә авыр кебек булмады инде миңа, бәлки әнә шулай өйрәндем. Сәләт. Әтием дә шулай уйнады. Әйе, әтиемнән килгәндер инде ул. Аннары төрле җирдә эшләдем, баянчы булып, аккомпаниатор, концертмейстер, аннары җитәкче булып та эшләдем. Әмма ләкин шулай ук баянда уйнап торып, ансамбль янында җырлап, алар белән бергә кайда да баян ярдәмчем булды инде. Менә әле тагын бер интервьюгызда әтиемнең якын тирәдә яшәгән һәм еш килә торган абысы бар иде. Ул һәр вакыт миннән нәрсә дә булса уйнавымны сорый иде. Мин ул вакытта бик аз көй уйный белә идем әлбәттә, ләкин ул миндә булачак композиторны күрде. Мин әлбәттә бу сүзләргә аптырадым. Кая инде миннән композитор дип кенә уйлап куйдым ул чакта. Хәзер инде үзегезне шушы 500-дән артык җыр язган композитор булуыгызга ышанасызмы? Җырларым 500-дән дә күбрәктер инде, аның санын үзем дә белмим. Әлбәттә мин Моцарт түгел, җырлар язам, җырларны күп язам, җиңел язам дисәм дә була. Ул абзый әйткәндә, әлбәттә мин ышанмаган идем. Анда миңа 7-8 генә яшь булгандыр. Менә күрәзәлек сәләтеме? Әйе, фәрештәләрнең амин дигән туры килгәндер инде. Шулайдыр. Ләкин бит әле тамашачыларга да әйтеп китик, Лилия Вахитованың җырларын бүгенге көндә Айдар Гаимов, Зәйнәп Фәрхетдинова, Әнвәр Нургалиев, Илсаф сыман танылган башкаручылар җырлап йөриләр. Бу бит инде барыбер дә күңелне кытыклап тора торган бер мактау сүзләре, Лилия ханым. Әлбәттә, аларның җырлавы миңа күңелемә хуш килә инде. Күбрәк җырласыннар, төрле җырчылар җырласыннар. Андый билгеле җырлар булмаса да, күбрәк халык җырласа, бигрәк тә яхшы булыр. Әйе, яхшы булыр иде. Чынлап та һәр композиторның да беренче максаты ул аның җырларын халык тамашачы яратып кабул итү. Әйе, менә шул бәхет бит. Мөһим, әйе. Җырларыгызны сатканда сезгә кыенмы җырчыларга сату? Әллә үзегездә дә калдырасы килгән җырлар буламы? Мин оригинал булмам, мөгаен күп җырчылар, күп композиторлар дөресрәге шулай дип әйтәләр, җыр ул бала кебек диләр. Баланы тудырасың, шуның кебек җырда шуртып чыгару кыен. Әйе, аны кешегә бирәсең, ничек җырлар икән дип уйлыйсың. Яхшы җырлар микән, бик яхшы килеп чыкмас микән. Төрлечә була инде. Кайчак нык матур җыр хит буларга тиеш, әйме, тиешле кешесенә эләкмәсә, ул тиешлечә яңгырамый, әлбәттә. Аның вакыты белән бәлки башка кешегә дә эләксә, андый чаклар да була. Кайчан минем бер җырны бер кеше җырлый, аннан икенче кеше, аннан өченче кеше җыр ошаган очракта инде. Андый җырларым бар минем. Җырларыгызны тапшырганда, койсы җырчыга
тапшырасын беләсезме? Кайчакта махсус язабыз. Әлфинас Хамов өчен мәсәлән син җырын яздык. Ул җырда хәтерлисез, син, ай кояшым, син. Әйе, танылган җыр иде Әйе. заманында. Менә аны махсус аның өчен язган идек. Ой вакытта шулай язабыз. Андый очраклар сирәк була. Сирәк була. Әйе. Гомумән, туеп биргән чакларыгыз еш буламы? Сездә тую хисе көчлеме? Бардыр дип уйлыйм. Бардырмы? Әйе, җыр язганда да җырчызны күз алдына китерсәң, җыр язу да җиңелрәк. Аның стиле, аның тавышы искә төшкәч, шуннан җыр да җиңелрәк языла. Сезнең бердә буш вакытыгыз булмый дип беләбез, чөнки әле тагын композиторлык эшчәнлегеннән тыш сез Тургай, телевизион, балалар бәйгесе, сәләт, балалар бәйгеләрен оештырып килүче куратор, җитәкче. Сезгә балалар белән эшләү ошыймы, Лилия ханым? Ошый. Аларга караганда шундый. Самимирәк, Әйе. чынрак. Әйе. Ихлас шундый. Һәр вакыт дөресен әйтүче, аларның нәрсә уенда, шул йөзендә. Алар белән җиңел эшләү, төрле чак була инде. Баланың да төрлесе бар, кайсы берсе шундый сикерергәләргә ярата, аларны әзрәк тыя белү кирәк инде. Тырышабыз инде. Быел Аллага шөкер 5нче сезон. Гомумән, сезнең бу балалар белән эшчәнлегегезнең төп максаты нинди? Танылган композитор, шундый балалар белән эшчәнлеккә алынган. Бер уйласаң шулай кебек, әйе. Ничектер башыма шундый уй килде дә инде, бардым да эшләгез диделәр. Шуны эшләп киттем инде. Башта чыннан да Тургайдан башладым. Сәләт соңыннан килде инде, 1 елданмы инде. Бик матур башланып китте ул. Зур концерт куйдык Азакта. Төрле шәһәрләрдән килделәр, Татарстаннан да килделәр. Булды. Җырчылар, балалар. Әгәр дә гаиләгезгә килсәк, Лилия ханым, сезнең әтиегез ул җырлый белгән, баянда уйный белгән бик иҗатчыл кеше булган. Хәтта аны Курчак театрына эшкә дә алганнар дип беләм әле. Димәк, Яшь чагында. яшь чагында гаиләдән килгән сәләтме? Геннарга салынган сездәге бу иҗатка мәхәббәт. Шулай булып чыга инде, Ильяс. Чыннан да әним дә минем матур җырлаган яшь чагында. Әтием шулай артист булып, аны авылда күреп алып, чакырганнар да инде. Шундай труппа белән йөргәннәр районнар буйлап. Ләкин абзый әйткән, эшмени, бар шоферга укы. Шулай итеп, гомер буе шофер булып эшләгән, бер авариясыз. Шунда ие. Зур күрсәткеч. Теләге калгандыр инде. Шуңа күрә мине 7-8 яшьтә инде җитәкләп алып барган баян түгәрәгенә. Шунда 1 ел укып йөргәч, укытучыма әйткән, бу бик сәләтле бала, аны музыка мәктәбенә бирергә кирәк дип. Шулай итеп, музыка мәктәбен бетердем, тамамладым. Аннары сәнгать училищесын тамамладым. Шуннан соң эшли башладым инде. Бер культура сараенда, аннан икенче культура сараенда шулай баянчы булып башладым. Әгәр дә сезнең үсеш ноктагыз иң югары күрсәткечкә менеп җитә икән, сезгә инде үсешкә башка урын юк икән, шулай дип күз алдына китерик. Сез ни эшләрсез, Лилия ханым? Белмим, алдан анысын уйлаганым юк. Әйтмешли, минем буш вакытым да юк. Җырлар да язам, мин бит әле җыр буенча укытучы да. 2 колледжда эшлим. Кем җырларга ярата, шуларны үземә алып, тагын да үстерергә тырышам сәләтләрен. Зур урыннар алалар, дипломнар алалар, халыкара конкурсларда катнашалар. Быел менә бик күп алдык дипломнар. Пандемия булгач бит инде шундый нигә күчте инде, читтән торып катнашып була. Дипломда ул язылмый. Безгә бик яхшы, бик кулай. Шулай итеп эшлибез. Мәдәният сараенда ацетат ефәк күлмәктән, каблугын хореографтан арендага алып басып торган кичкенә кыздан безнең бүген каршыбызда утырган шушындай дәрәҗәле ханымга кадәр юлыгыз никадәр катлаулы булды, Лилия ханым? Катлаулы, чыннан да катлаулы. Яшь чакта күп кенә кичергә туры килде инде. Дөнья мәшәкатьләре була бит инде, гаилә, балалар. Туры җирдә бер бүлмәле генә квартирада үстердем инде баламны. Шулай итеп, кайсы бер вакытта иҗадым туктап та торды, бөтенләй җырлар да язылмады. Андый чаклар да булды. Күбрәк менә иҗадым чәчкә ата башлады.
Ылыгайгач дип әйтер идем мин. 40-50 яшьләрдән соң хәзер берни комачауламый, балалар үсте. Шулай итеп телим икән утырам да җыр язам. Сезнең коллегаларыгыз да шушы яшьтә ачылган, алар бит бик күп. Бу ни белән бәйле? Хатын-кызның бераз гына үзенә ирек алуы беләнме? 40-50 яшьләрдә ул иҗатка тартыла, җырлар яза башлый. Бик күп бит менә хатын-кыз автор башкаручыларыбыз, композиторларыбыз үзләрен 40-50 яшьтә икенче сулыш вакытында гына ачып җибәрәләр. Бу шулай дип балалар гаилә белән. Шулайдыр дип уйлыйм. Менә әле үзем дә шулай уйладым да әйтеп үттем бит. Беренчедән, икенчедән юллар ачылды бит. Сәнгатьтә юллар ачылды хәзер. Элек бик андый мөмкинчелек юк иде. Күбрәк профессионал җырчылар, профессиональ композиторларны күрсәтәләр иде, шулай бит инде. Хәзер юллар ачык. Менә мин 3 мәртәбә катнаштым Казанда халыкара фестивальләрдә. Композиторлар, Үзбәкстан композиторлар фестивальләре булды. Сезне әле иң хисле Шунда лауреат булдым. җырчы дип билгеләгәннәр ахырында. Ансы икенче. Кызлар йолдызлар исемле Казанда үтте фестиваль 2 ел элек. Шунда Башкортстаннан 3 кеше булдык. Зарима Юпова, Флора Шарипова һәм мин. Һәрберсенә диплом бирелә инде. Минеке шул иң хисле җырлар булды инде. Сагышлы вакыттан соң композиторга сагышлы җырлар язу уе килә, инде шатлыклы вакыйгадан соң шатлыклы җырлар язу уе килә дигән канун кагыйдә бу чынлыкка туры киләме сезнеңчә? Мин уйлыйм, өчен композитор аңа карарга тиеш түгел. Әгәр җыр язарга кирәк икән, менә кемдер сорый, текст бирәләр. Мин шуны укыйм да, мин шуны чыгып инде җыр язарга тиешмен. Башымнан уйлап шуны, шул нигә кирип дигәндәй. Ничек дип әйтим инде, хисләнеп. Шул дөньяга тулысынча багышлап. Әйе. И шуннан соң җыр яхшы килеп чыгарга тиеш. Мин шулай уйлыйм. Хыялыгыздагы җыр әле язылдымы? Гениаль җыр. Яраткан җырларым күп минем. Менә ул сезне күптән йөри, хыялыгызда, уегызда әле язылмаган. Менә язылса санаты язсымы? Шедевр. Аның турында уйлаганым юк. Шедеврларым күп дигән булалар инде, анысы ничек тә мин үземә бик критично относиться итәм. Халык ярата, җырчылар ярата күп җырларымны, яратып җырлап йөриләр. Әле менә кичә генә Илнар һәм Юлия Кудусовлар миңа җибәргән телефонда, WhatsApp'та яңа җыр эшләгәннәр. Бик шатлар инде шундый восточный стильдә шундый җыр килеп чыккан инде. Миңа да шулай, яңа Светлана Шарипова сүзләренә, аңа да бик шатлы. Әле хәтләр җырлаган юк, беренче тапкыр шулай. Менә хәзер инде концерт ясасам да була, төрле җырчыларны чакырып. Әгәр дә инде язмышыгыз сезнең күп кырлы, чынлап та, ләкин күп кырлы язмышка инде китап та кирәктер. Әгәр дә Лилия Вахитова китап язу эшенә алынса, ул китап нәрсә турында булыр? Китап языр идем мин. Ул бик кызыклы булыр иде. Үзем дә Мемуар. укырга яратам мин. Татарча китаплар, хикәяләр, әниемә дә кич белән укып утырабыз шулай. Телефонда да кайбер төркемнәр дә килеп чыга да инде хикәяләр, дәвамы белән инде шундый ултыңна утыра. Мин дә язаларым. Минем биографиям бик кызыклы дип уйлыйм мин. Кызыклы булыр иде. Нинди сүздән, нинди җөмләдән башлап җибәрер идегез әле китапны? Уйлап караганыгыз юкмы? Уйлаганым юк. Менә сез әйткәч кенә уйладым, бәлки әтиемнәндер. Шулаймы? Шулай ук минем нәнәй дә бик җырларга ярата иде. Аның җырламаган бер эше дә юк иде. Сабаса җыра башласа да, урамга чыгып китә башласа да, гомумән нәрсә эшләсә дә җырлый башлыйдыр иде. Әнием җырлама дип, минем әни әйтеп кала инде, җырлама. Чөнки ул җырламыйча бер эшкә дә тотынмыйдыр иде. Күп әкиятләр, җырлар, мөнәҗәтләр беләдер, халык җырлары. Бәлки аңардан миңа шул сеңеп калгандыр инде башыма. Шулай дип тә уйлыйм. Беренче җырыгыз ничә яшьтә язылды һәм нинди вакыйгалар исәбенә? Нәрсә булсын инде, мәхәббәт. Мәхәббәт тойгыларына шуны алып, Мәктәптә укыганда. Юк инде. Үсә төшкәч, җәй саен авылга кайтадыр, шунда егетләр озата бит инде. Шунда гашыйк буласың. 17-18 яшьләр булгандыр инде. Гашыйк булып язылган беренче җыр иде. Әйе. Ничек аталды? Хәзер әйтәлмим дә инде аның исемнәрен дә. Ләкин бу инде Килеп тә карый алмыйм инде хәзер аны. Күңелегезгә уелып калды. Начар җыр түгел, уже җырга шаган.
Hazırdan kelip indi kreditini itirip karap şu jırlarga ayta alam. Sof hislerge türüngen ijabetinde bu. Sözleri yaxşı idi. Şuşu məxəbətli nöqtada Liliya xanım biz Aşıqdan Aşıq əngəməmizin birinci verilişini tamamlap reklamı qarabızıq. Bizdə reklamı. Biz Aşıqdan Aşıq əngəmənin ikinci verilişini əylənib qaytabız. Eysizgə düşürəm. Bizdə bugün qonaqda tanılğan avtor başqarışı Başqırtistandan kilgən müxtərəm qonağımız Liliya xanım Vaxitova. Qabatdan xeyirli gün Liliya xanım. Xeyirli gün. Sizning so'nggi yillardagi turmush devizig'iz ul Hasan Tufanning tanilgan she'rindən yollar, dünya meni o'zgartdi, yig'lamasqa yuratdi. Şulay. Qaysi shiroqlarda yig'laysiz? Ham ne uchun yig'laysiz? Yig'lagan chog'lar ko'p bo'ldi endi. Turmushimning boshidagi malida deb aytayim, nechik deb aytayim. Turmushga chiqqach qiyinligi şunda gına bilindi, balalar doğa başladı bitindi. Qaynana bile yaşıyorlar, ondan sonra irler bilen barıp çıkmadı. Sayılı bilmeyenmindir indi. Diyişli kişisin belki. Neney merhamet ederim, mağlı kişi zorlu bula deyip. Belki şolaydır da. Mağlı kişi zorlu bula. Ben onu kulakka salmadım onun sözlerini. Sonundan gına oyladım. Dürüst etken iken deyip. Yılamas için işlerge gereksin? Yılamas için mi? Köbürek işke şumarga gerek. Köbürek işke şumarga. Jır yazı ulda iştiban bitindim. Men mesela bu vakıtımda özüme gül iş tabam. Ye beylem, ye resim düşürüm. Şığı yolun indi siz işten tapdınız. Bayaydım şey iki kollejde işleyim. Şundan mene festivallerim, konkurslarım da var. Men başta aytayım, nişik sen başında ülgüresin diler. Tırırsan ülgürüp bolayın de. Kompüterda da oturga vakit tabam. Özümün anda fanatlarım bir köp, 5.000, 6.000 beyleniş saytında da, klastaşlar saytında da, şulay yok, her birisine selam yazırga ülgüremeli men. Onlar jibere bitinde, kim ikenlerinde bilmeyim, koşan öpkelep de koyarlar. Men item öpkelemegez indi, siz bit köp, men birov. Edege şuşu noktada biz indi kelgan qonaqlarimizni jarlatmışa jibermey. Biz гадәттә bir o'zingizning yaratgan g'aziz sharig'izdan kichkinagina ulushni da bizning tomoshachilarimiz huzuruna boshqarib ketsak, Liliya xonim, rahmat egiz. Muhabbetin bilen uradın, sin turmuşuma kirttin yangalık. Güçlü menim sina bulgan hisler, süyü kitaplara yazarlık. Nazlarına kümele canlarım, yılmayıplar mina korasan. Kobatlap eytim sina, yaratam, yaratam, yaratam. Nazlarına kümele canlarım, yılmayıplar mina korasan. Kobatlap eytim sina, yaratam, yaratam, yaratam. Jırlı kişi, bəxtli kişidir o Liliya xanım. Əfərin. Bəxtli bulu üçün, siz bəxtli bulu üçün nersə yaşlıyısınız? Bəxtli bulu nersesin ol? Bəxtli bulu, isen sağ, taza bulsan, balaların et yediğin, isen sağ bulsa, şul bəxtdir. Yaratkan işin bulsa, ul bəxtdir. Yaratkan şügülün bulsa, umumen men bek şadman. Bugünkü günde maşinam da var, fatirim da var, iş balam var, özüm tilegençe. Şulay yaşlı çoktan şulay uylaydıram men. Eşinden de benim 2 kızım, 1 malayım var. Evet. Şuna bəxtlimin. Kişide türlü sıfatlar var. Elbette indi kerekde, kerekmegeni de deyip aytik. Upkilevşi kişi her vaqtda da özünün fikrin başqalardan üstün qoya, anı haqlı deyip sanay. Sizning işraqda siz başqalarını tınlarga yaratasızmı? Әллә sizning fikiriz her vaqt üstünlüklü? Hem umumen siz upkileytiran kişi mi? Belki şokta bek upkeşeliyim men. Bire upkeşeliydim, anı hatırlayayım. Hazır dünya beni özgertti. Dünya özgertti, haklısın işe. Tınglay bilem, men olay kişilerini tınglay bilem. Hem men öz fikrimni jetkire bilem. Elbette, eğer de kerek bulsa indi, anlatırga tırışam. Lakin kişilerini de tınglay bilem, dep oylayım men. Benim işim de şundayrak bitindi. Үйренесің indi.
Мәктәптә эшләгәндә менә укытучы булып, шулай ук тыңлый да белергә кирәк балаларны. Аларга да сүз бирә белергә кирәк. Әгәр дә инде ир-ат белән хатын-кыз бергә икән, алар бер-берсенә охшаган булырга тиешләр ди психологлар. Вә шулай да менә ышанасызмы? Ир-ат белән хатын-кыз бер-берсенә охшаган булырга тиешме? Әллә инде күпләр әйтүенчә, юк, алар капма-каршы булсыннар, алайса бергә тора алмыйлар дип. Ошаган булса бәхетле була диләр инде. Менә минем олы кызым да иптәше белән бик охшашлар. Шундый восточный Ирак типта икесе дә Төркиягә барып кайттылар. Аларны төрек дип уйлап, төрекләр төрекчә сөйләшә икән алар белән. Кече кызым минем бөтенләй икенче типта. Ул иптәше белән тоже охшаш. Иптәше аның зәңгәр күзле, кызым яшел күзле, аксыл чәчле шундый. Бәхетле булсыннар. Мин шулай булсын, бәхетле булсын бүтән кеше. Аңа карамы инде. Кешесе ничек туры килә. Хәзер инде минем яшьтә тәгә ул хәтле мәхәббәт дип әйтмисең инде. Ну менә бәхетемнең бер ягы китек дип әйтсәм дә була. Әгәр дә инде әти-әни менә 64 ел яшәрләр, быел әтием вафат булмаса, алар кебек картайганда кемдер янымда булса, тагын да бәхетлерәк булыр идем. Мәхәббәтең белән урадың, син тормышыма керттең яңалык. Көчле минем сиңа булган хисләр, сөю китаплары язарлык. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Ямлы иттең иртә кичләремне, чәчәк атты сөю елләрем. Исемең кабатлап күңелемнән, сине уйлап йөргән көннәрем. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Шундый гаҗәп хәл була сезнең тормыш юлыгызда. Сез әле сәнгать училищесына килгән 15 яшьлек кыз, инде зур оркестр җитәкчесе кирип, кем 7 кыз биюен уйный белә дигәч, бер сез генә кул күтәреп мин дип җавап бирәсез. Һәм сезне ничек кенә гаҗәп булмасын, Башкорт дәүләт театрына баянчы иттереп эшкә алалар. Сез уңышка ышанасызмы? Әллә уңыш ул тырышлык аша килә торган нәтиҗәме? Бу онытылмас шундый вакыйга булды, әлбәттә. Кыш буе эшләп алдым мин анда. Төрле чаклар булды. Кайчакта спектакль карап утырып, баянны кулга алырга да онытам икән. Сахнәдәге артист гармунын тартып җибәрә, мин уйнамыйм. Икенчегә тартып җибәрә, мин мөкиббән китеп карап утырам. Мин эләкте инде аның өчен. Ничек 15 яшьлек кызга шул кадәр тиклем Дәүләт академ театрының баянчысы исемен тапшырдылар? Белмим, нишләптер баянчылар әз булгандырмы инде ул. Кемнедер эштән азат иткәннәр дә шунда бик кирәк булган. Шундый зур спектакль, анда шушы белән бию бар инде. Күмәк бииләр барса да, 7 кыз биюен. Шуны уйный белгән, нишләптер сәнгать училищесында башка кеше табылмады. Әлеге баягы тыңлап кына наслык уйнаучылар бик юктыр инде ул. Шунда ул вакытта булмагандыр. Мин бәләкәйдә уйнагач, менә кирәк килеп чыкты бит. Шулай да бармысын уңыш елмаю, әллә ул тырышлык нәтиҗәсеме? Барсы да бардыр инде, Ильяс. Сезгә елмайдымы ул уңыш? Урыны белән, вакыты белән. Вакыты белән. Ләкин үзеңдә тырышлыгың кирәк. Әлбәттә кирәк. Хәтта баянда уйнау шулай ук зур көч таләп итә, тырышлык таләп итә. Мин бәләкәй чакта хатлар язып почтага саладыр, әти-әниемә. Мин уйнамыйм бүтән, укымыйм баянга, ташлыйм дип алар көлеп кенә куядыр. Укыдым, менә кирәк килеп чыкты. Киләчәк турында бер цитата китереп узам. Мин бер кайчанда киләчәк турында уйламыйм. Ул үзе дә бик тиз килә дигән танылган галим Альберт Эйнштейн. Сезнең өчен нәрсә соң менә шушы үткән
Хәзергене ничек тоясыз һәм киләчәкне ничек күрәсез? Үткәннәр ул тәҗрибә аласың инде алардан. Киләчәктә хаталарны кабатламаска тырышасың. Беренчедән, киләчәкне бик күп алдан уйлау юк инде ул. Әмма ләкин әзрәк план кору кирәктер дип уйлыйм. Алдагы елларга нәрсәләр эшләргә, ничегрәк эшләргә, ничегрәк яшәргә, ничек эшләргә. Барысына уйлыйсың бит инде. Бүгенге көн белән генә яшәп булмый. Кайсы бер кешеләр бүгенге көн белән генә яши. Үткәннәрендәге генә уйлап торырга ярамый. Шул тәҗрибә тупладың, булды. Киттек ары табан. Лилия ханым, инде без тапшыру ахырында сезгә шундый кыска гына сораулар биреп китәбез. Һәм сез шуңа җавап бирергә тиеш. Беренчесе, кунак булырга яратасызмы, әллә кунак итәргә яратасызмы? Кунак булырга да яратам, кунак итәргә дә яратам. Алай буламы? Кунаклар еш киләме сезгә гомумән? Юк, яшь килмәй. Балалар, күршеләр. Шу балалар килә инде. Һәрбер туган көн үткәрәбез. Кайсы бер кешеләр, минем белүемчә, туган көн үткәрмәйләр. Безнең шулай игел. Акмы, карамы? Һәм кайсы яхшырак сезнең өчен? Ак. Карада нинди начарлык бар? Карадамы? Кара ул билгесезлек. Кара ул кайгылы төс бит инде бер төрле. Шулай уйланыла, шулай. Ак ул ак хыяллар, ак өметләр, шундый күз алдына килә. Уйга. Машина йөртүме, әллә гөлләр үстерүме? Икесе дә. Сезнең беләбез 15-тән артык яран гөле тәрәс төбегездә үсеп утырган. 15-тән артык төр. Кайсы якынраксың менә гөлләр үстерүме шулай да хатын-кыз булар, әллә инде 50 яшьтә ниһаять тормышка ашырылган машина йөртү хыялыгызмы? Андый сорау булгач инде машина йөртү дип әйтәләм, чөнки көн сайын машина йөртәм. Гөлләргә караганда якынрак. Шулайдыр. Яран гөлләр үпкәләп калмасмы тәрәзә төбендәге? Калмас, мен аларга су сибеп торам бит. 15 төр. Яхшы. Татлы ялганмы, әллә ачы чын барлыкмы? Ачы чын барлык. Ялганны яратмыйм. Алдашкан кешеләрне яратмыйм. Бөтенләй яратмыйм. Андый кешеләр очрады, тормыш юлында очрап да тора. Көнчел кешеләр дә күп була. Менә андыйларны да яратмыйм. Мине ни өчендер шокатлы ни дип уйлыйлар инде ул. Барсы да яхшы бара инде моның тормышында дип уйлыйлар. Читтән караганда шулай тоеладыр инде. Бирма җиңел бирелә дип. Бәлки шуңа көндәшәләр. Шундый кешеләр бар, ни өчендер һәр вакыт алдашып яшиләр. Кирәксә дә, кирәкмәсә дә, менә аларны тоже җинем сөйми. Халык мәхәббәтеме, әллә миллион сум белән халык артисты исемеме? Кызык сорау. Халык мәхәббәте дип әйтәсе килә, әлбәттә. Ләкин тегендә миллионы да бар һәм халык артисты исеме. Ансы кәгазьләргә бөтен җирдә языла. Монысы күңелле. 10 миллионсыз гына бирелсен иде. Миллионсыз гына. Миллионы булмаса, сез шулай да кайсын сайлар идегез? Әлбәттә халык. Әлбәттә. Монда миллион сүзе мөһим түгел, икенчесе. Нәрсәсе? Исеме. Исеме. Шулай да бармысың хыялда халык артисты исемен алып? Ул минем өчен шул хәтле биеклек, аның турында уйлаганымда юк. Нинди хыяллар белән яшисез бүгенге көндә? Иҗатта һәм тормышта. Хатын-кыз буларак, әни буларак һәм танылган иҗатчы буларак. Хыялларым булай барсы да тормышка ашып бара, Аллага шөкер дип әйтәләм. Планнарымны сөйләргә, хыялларымны да алдан сөйләргә яратмыйм, чөнки алар барып чыкмас кебек. Хәтта мен Америкага бара башласам да, менә монда килүемне дә мин бик кешеләргә сөйләмим алдан. Моны сезнең белән без генә белдек димәк. Әлеге баягы әйтеп беттем бит, көнчелләр күп. Көнчелләр күп дөньяда. Шуңа күрә әйтеп тормыйм, планнарымны да, хыялларымны да. Барсы да яхшы булыр дип уйлыйм. Барсы да яхшы булсын әле. Бәхетләргә Исән сау булыйк, иң мөһиме исән сау булыйк. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен, Лилия ханым. Шушындый матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Рәхмәт үзегезгә, чакыруыгыз өчен. Мин бик шатмын килүемә монда. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Тылсымлы җырлары белән күпләрнең күңелләрен дәвалый белгән Лилия Вахитова бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә үз эш серләрен ачты.
Сезгә рәхмәт бүген. Безнең белән булганыгыз өчен, Лилия Вахитовага ачыктан-ачык әңгәмәсе өчен, без киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Сау булыгыз.